Туган телебезне саклау, ана телендә белем һәм тәрбия бирү өчен шартлар тудыру, телебезне үстерү, буыннардан буыннарга тапшыру. Нәкъ менә төрле кызыклы проектларга ярдәм итү өчен грантлар системасы эшли. Чираттагы грантлар республикабызның мәктәп һәм балалар бакчаларына юнәлдерелде. Алар Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе тәкъдиме белән кертелде һәм тормышка ашырылды. Тулырак Фәннур Хәсәнов, Таһир Хәсәнов видеосмасында. Milli til yazmışı ol, millet yazmışı, anın yaşayış, üsüş forması, milletinin sakşısı da, anın kileşeginin garantiyası da, kişilik eli milletinin tüp dayanışı bulgan, yürek parası da inişke, kadirli başka tir mucizanı uylap tapmagan, tabada almaz. Bu büyük güçnü bir nersede alıştıra almay. Abrar Kalimullin. Үткән 2021 ел Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы кысаларында Татарстан Республикасы территориясендә яшәүче халыкларның телләрен, гырыф-гадәтләрен, мәдәниятләрен саклауга һәм үстерүгә юнәлдерелгән проектларны гамәлгә ашыруда муниципаль мәктәпкәчә белем бирү оешмаларына һәм муниципаль гомуми белем бирү оешмаларына ярдәм итү гранты булдырылды һәм шушы грантларны отучы балалар бакчалары һәм мәктәпләре билгеләнде. Шул Татарстан телерадио компаниясының иҗат төркеме Казан шәһәре Совет районының җиңүче мәктәпләре һәм балалар бакчаларында булып аралашып кайтты. Казан шәһәре Совет районында барлыгы 40 мәктәп һәм 91 балалар бакчасы эшләп килә. Бу грантта катнашучыларны башта безнең районда оештырылган комиссия аларның эшләрен карап, аларны бәяләде. Аннан соң инде җиңүче мәктәпләр һәм балалар бакчаларын без министрлыкка тәкъдим иттек. Безнең өчен бик сөенечле нәтиҗәләр булды. Ул 12 білім беру ұйышмасы шушы грантқа ие болды. Казан, Чаллы, Әлмәт, Аршаларым, авылларым. Бүген мәгариф оешмаларының эшчәнлеге Россия Федерациясының һәм Татарстан Республикасының норматив хокукый акытларына нигезләнә. Россия Федерациясының милли мәгариф сәясәт концепциясе телләрне саклау, татар халкының мәдәниятен үстерүгә йөз тотып төзелгән республика һәм шәһәр программалары милли мәгарифне үстерүгә, аның тагында югарырак баскычка күтәрелүенә зур этәргеч ясый. В 2021 году мы участвовали в конкурсе. Педагог коллектив бу конкурста билингваль билим бирүүнүн сыйфатын үстүрүүдө STEM технологиялар коллануу проектин тагдим этти. Ол дүйнөвүй билим бирүүнүн бир юнәлеше болуп тура. Робототехника билим бирүү модулі педагогларга балаларны татар тилине үйрөтүү процессин кызыклыраак этирге жардам этти. Балалар робот менен уйнарга гана түгел, бир-бирси менен татар тилинде оралашырга да үйрөнөлөр. Грант акчасына биздин балалар бакчасы интерактив комплекс сатып алды. Бу жихаз биздин педагогларга яңа инновацион технологиялар үзләштерергә, билим бирү эшчәнлеген тагында кызыклырак, нәтиҗәлерәк итәргә ярдәм итә. Балалар бакчасында мультфильмнар төшерү өчен Сиреневая мультстудия булдырдык. Безнең хыялыбыз балаларны 2 дәүләт телендә дә мультфильмнар төшерергә өйрәтү. Совет районында 31 билим бирү оешмасы рус телендә билим бирә. Аларның икесе рус этномәдәни компоненты булган мәктәп, 8 мәктәп татар телендә билим бирүче мәгариф оешмасы. Балалар бакчасының 30-ында татар телендә тәрбия эшләре алып барыла. Балаларны кече яшьтән үк туган телдә дөрес, матур итеп сөйләшергә, аралашырга өйрәтү өчен балалар бакчаларында барлык шартлар да тудырылган. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы кысаларында ел буена эшләгән, үткәрелгән чараларның нәтиҗәсе булган иҗади кул остаханәләре проекты белән таныштырып китәсем килә. Менә бу остаханәдә безнең татар халкының милли аяк киеме читекне күрәсез. Безнең балаларыбыз читекнең күннән эшләнгәнен һәм төрле төсле күннән бизәкләр белән бизәлгәнен белделәр. Әмінә бу остаханәдә біз рус халкына гына хас булган рус курчаклары ясау ысулын өйрәнделәр. Инде киләсе остаханәбезгә күз салсак, безнең итек басу остаханәсе. Иң элек бу остаханәдә балалар итек басу тарихын өйрәнделәр, аннан ничек итеп басу ысулларын карап чыктылар һәм үзләре дә шундый матур итекләр ясап дөресрәге
бастылар. Бу иң кызыклы остаханәләрнең берсесе, монда безнең балалар шын балчыктан төрле савытлар ясап, менә шулай итеп матур итеп үзләренең остаханәләренә урнаштырдылар. Әйнімізді көргенігізше, біздің шигу ұстаханасы. Балалар мұнда түрлі шигу алымларын ғади юл білән шигәргә өйрәнділәр. Мұнда татар халқының милли киемнәрінің бір элементі қалфақ, түбәтәй һәм күкрәкчәне бизәделәр. Түрлі бизәү ысуллары кулландылар. Алар аны бір үзлектә куеп, матур итеп бизәделәр. Балалар өчен бик кызыклы ұстахана булды дип әйтәбез. Biz grantqa Сәләмлим сине Казан дигән проект әзерләдек. Шул проект белән без катнаштык. Шул шакшага без интерактив панель тактадык һәм шул такта өчен региональ национальный компонент Татарстан дигән программа алып куйдык. Шул программа буенча безнең тәрбиячеләр бик уңышлы балалар белән эшләп киләләр. Безнең проект ул экскурсион проект дип атала. Ул проект кысаларында безнең Казан шәһәре буенча экскурсиялар уздырыла. Балаларга кызыклы булган урыннар буенча шулай ук без милли костюмнар тиктердек. Шәһәр күләмендә, республика күләмендә конкурсларда катнашыр өчен ул безгә бик зур ярдәм итә. Әйе, чыннан да Казан шәһәре, Совет районы, Советлар Союзы герое Сабир Әхтәмов исемендәге 121-нче лицей әлеге проект ытуы белән шиксез горурлана. Бу безнең өчен зур дәрәҗә һәм зур шатлык. Тематик яктан мәдәни ресурс үзәге проекты тормышка ашырылды. Шуннан да мәдәният ул безнең мирасыбыз. Димәк, иң беренче чиратта укытучылар өчен курслар булдырылды. Шуннан соң үзебезнең китапханә фондын туландырдык. Берсенә берсе матур китаплар, сүзлекләр китапханәдә баетылды. Шулай ук төрле концертлар, программалар өчен татар милли костюмнары тегелде. Әлбәттә, әлеге проект бер генә ел эшләү дәврендә башкарылмады. Баскычлар аша нинди булса авырлыкларны үтә без әлеге проектка килдек. Грантлар Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе тәкъдиме белән кертелде һәм тормышка ашырылды.